Истәлекле токта урнаштыру чарасында Сорман, Йоршаллы, Баулы, Бөгелмә, Тукай, Минзәле, Әлмәт, Ознакай шәһәрләреннән дә әфганчылар катнашты. Бүгенге токтаны менә Гайсин Илшат Кыттусулына ачабыз. Безнең районда инде бу чыннан да матур традициягә әйләнде. Һәрбер матур иттереп шушы килгән бүгенге мероприятиедә катнашкан һәрбер әфганчыга үзебезне якын итеп, безне килгәннәре өчен бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Илшат Гайсин баланлы улы егете, туган җирендә ул тәкъдиренә язылган тормыш юлын үткән. Әфганстан Республикасында шикләнгән совет гаскәрләре составында районнан төрле елларда 128 мөслимле егет хәрби хезмәт юлын үтә. Алар арасында Илшат та була. Мин үзем служиттем тоже Афганда, Северный Кундузда. Мин бик доволен менә шундый мероприятиялар үткәргәнгә, глава администрацияларга, авыл советләренә бик зур рәхмәт әйтәсем килә, алар поддерживать итә безне. Гайсин Илшат белән икебез бер частта бер нидә служить иткән идек. Афганда бер-беребезне күршеп йөреп, менә белән әйтәм бит, почти 2 ел бергә, 1 ел полный служить иттек Афганда. Бер-беребезне нык белдек, аралашып, нитеп яшәдек Афганда да. Шулча хөрмәт итәләр яна, анда да Афганда да. Әйтәм бит, икебез бер авылданбыз, мин үзем төп баланныкы тоже. Тормыш иптәше Ландыш Ознакай районының Яхшы Каран авылы кызы. 2 кыз һәм 2 ул үстерәләр алар. Ихатада күпләп эретерлек кош-корт асрыйлар. Туганнары, якыннары, авылдашлары хәтерендә кешелекле, ярдәмчел кеше булып сакланыр Илшат. Biz Илшат белән 30 ел бергә тордык инде. 2 мала, 2 кыз үстердек. Илшат инде ул Афганстан турында бик сөйләргә яратмады инде ул. Сорасак та бик сөйләмәде. Бик скрытый гына инде үзе. Эштеп, кунакка да йөрмәде. Афганчылар җыелышына да бик йөрмәде. Бик теге крупный даталарга гына барды. Бу көнне Илшат Гайсин истәлегенә ачылган Әлмәт такта янына райондашыбызның солдат киеме, рәсеме урнаштырылган өстәлдә куелган иде. Батыр солдат истәлегенә фотосурәте янына канәфер чәчәкләре дә салынды. Әфган сугышы кайгы җиле булып, бик күпләрнең ишекләрен какты. Аның шаукымы тыныч тормышта да үзен һаман сиздерә әле. Матур гомер кичергән гаиләләргә бәреп кереп, хатыннарны тыл, балаларын һәм оныкларын ятим итеп калдырган бу сугыш кемнәргә кирәк булды икән? Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.